50 мең ел элек уны мамонттар күргән. Хәзер ул тагы ергә якынлаша. 1-2 февральдә зәңгәр, йомшак яшел төсле комета 42 миллион километр алыслыкта Ер эргәһеннән үтәсәк. Уны хәзер дә күрергә була, әмма тап 1-2 февраль төндәрендә уның аскан юлы Ергә иң якын дип һанала. Шул вакытта уны күреп сәлам әйтергә була. Кайда карарга? Олы етегән һәм етегән йондызлыклар арасынан барасак, артабан тимер газык йондызы янында күренәсәк. Етегән йондызлыкларын табып, карагыз, бәләкәй генә балкый яй оскан. Исем ул комета. Исеме юк, уны тапкан обсерваторияның исеме биргәндер. Нимәгә ундый төстә? Комета боздан тора. Флуоресценция диуглерода уга төс бирә. Диуглерода дигәндә ди латинсанан 2. Безнең системага ингәс кояш эссеһенә углеродтың таркалышы башлана. Шуга шул төс бирә. Безгә аорта болытынан килгән был комета. Tamara